тапшыруыбызның алдагы кутлау сәламен без Иске Колатка районы Иске Атлаш авылына юллыйбыз. Бүген 8 март Халыкара хатын-кызлар бәйрәме көнне үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мавлютова Рәйсә Сабировна каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны тормыш иптәше Султан Исхакович, уллары Ринат Султанович һәм Илнур Султанович, киленнәре Гүзәл, кайынсеңелләре Әлфия, Наҗия котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Безнең кадерле кешебез 1954 елның 8 мартында Иске Колатка районы Иске Атлаш авылында якты дөньяга килә. Гади авыл баласы булып үсеп, кичкенәдән үк бар эшкә өйрәнә. Үзенең булачак тормыш иптәшен очратып, кадерле әткәебезгә кияүгә чыга һәм туган авылында бар гомерен үткәрә. Газиз хатыным, рәхмәт сиңа. Гомердә дә гаиләңне ким хур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле ир ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине ылылап, хөрмәт итеп нык яратам һәм бу сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым, канатларыбызны мәңге парлы кылсын. Тормышта иптәш сайлапмын, 2 бишлегә лайык. Буе зифа, йөзе күркәм, акылы, хылкы аек. Бүген аның туган көне, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп бәхет телим. Тигез гомер итиек, икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Әйтергә кирәк, шушы матур мәхәббәттә әткәй белән әнкәйнең без 2 балалары туганбыз. Батыр уллары аларның яшәешләренә олы мәгънә өстәгәннәр. Дистәләгән еллар бергә гомер кичереп, алар ничек парлы канат кагып яшәргә кирәк дигән олы өлгебез булдылар гомер буе. Гомере әнинең намуслы эштә, авыл администрациясендә бухгалтер буларак үтте. Бар тырышлыклары аларның безнең өчен иде. Ул гомерен тулайым безгә багышлады. Иртә, көнме, төнме, ул гел безнең хакта уйлап, безгә ярдәм итәргә тырышып яшәде. Бүген туган көнне бар кылган игелекләре өчен мең рәхмәт әйтеп, алдында түбән генә башыбызны иябез. Кадерле кешебез, озын-узак кына исәнлектә, саулыкта яшәсәң иде, безгә әле җылы туган өебезгә кайтып кереп, ана назын татырга озак насыплар кылсын. Без сине бик яратабыз һәм сагынып, хөрмәт итеп яшибез. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше. Без бәхетле янда булганга. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаман да сабый бала гына бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең, бәхетләрнең телибез тулысын, шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Рәйсә Сабировна, якыннарыгыз котлау сәламе итеп, матур җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Dünya bulgaç әнекәй барсы була. Biraz гына читтә торабыз. Сиңа кайткач кына иркәләнеп, бишектәге сабый булабыз. Бүген дә бит әнекәй yürüyüz kanat aslarına sığınıp, şeyingine bir de sulanmasın, biz kaytırбыз birge jıyılıp. Mürjelerden tağın tütün çığa, İçinde temli beliştir. Zor itip bizge kisip dirdin. Keşke nesiz sinin eleştir. Bugün de biti enikey, biz
yaşayatqanıma Könütünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopqanı Bugün de bitenekey bizi yürüyüz Bana taslarına sayanıp Şeyingine bir de suanımasın Biz qaytırбыз birge jayılır Bugün de bitenekey bizi yürüyüz Bana taslarına sayanıp Şeyingine bir de suanımasın Biz qaytırбыз birge jayılır Biz qaytırбыз birge jayılır